2 этажлы үй, 2 ихата, иксіз шексіз басулар һәм Lexus. Yok, мен бизнесмен улы турында сөйләмим. Сүзем гап-гади авыл егете Надир турында. Авылда яшәп, акча эшләп буламы? Әйдәгез, бергәләп башлыйк. Dostlar, bugün bizning төп героебыз ул Шакирҗанов Надир Дамирулы менә нәкъ сезнең каршыгызда. Һәм инде бүген безнең бу видеода күренгән барлык кадрлар аларның хуҗалыгында төшерелгән. Надир, менә сезнең Шакирҗановлар фермерлык хуҗалыгы дип аталышлар бит, менә бу урын дип әйтик инде. Нәрсәләр бар монда? Ниләр эшлисез сез монда? Менә шуның турында теге тәфсилләбрәк сөйләп китсәгез иде. Без 2008-дән бирле авыл хуҗалыгында монда эшлибез. Әтиләр, әниләр бу колхоздан калган территорияны диябез инде җирлекне сатып алып, таралган вакытта шунда эшләрен башлап, без инде хайваннан башладык. Хайван башлаган вакытта төрле хайваннар белән алыштык, инде казлар да үстереп карадык, инде сарыклар да, атлар да дигәндәй. Ну, тукталып калдык сөт юнәлешендә. Димәк, сезнең хәзер казлар, тавыклар юк. Юк. Менә Надир, син аграр университетында укыдың, шулай бит, аннан соң кире авылга әйләнеп кайттың. Менә бу авылга әйләнеп кайтуыңның теге төп моменты нәрсәдә чагылды? Менә ничек син минем авылда яшисе килә, авылда торасы килә дигән уй кайчан килде башыңа? Нәрсәдән килеп чыкты ул гомумән? Ничек аңладың син аны? Безнең инде колхоз вакытыннан авыл җирлегендә эштә бабай эшләде. Әтинең әтисе була инде. Шуннан соң әтинең абыйлары эшләп чыкты. Шуннан соң әтигә калды. Менә әтидән соң миңа калды. Ул инде безнең семейный дигәндәй хезмәт дип уйлыйм инде. Шуңа күрә заочно укыдым аграрныйда. Агрономга аңарчы колледжда укыдым үрнәктә механизация буенча. Үземә кирәкле тип сәгатьләрне алып, монда авыл җирлегендә эшләргә булдык инде. Димәк, син менә монда авылга кайтып яшәүне үзеңнең бурычың итеп берәктә санагансыңдыр, шулаймы? Шулай дисәң дөресрәк булыр. Ә менә шәһәрдә яшәү теләге бармы бүгенге көндә? Менә бүген әгәр дә сиңа әйдә киттек, шәһәрдә яшисең дип bir тәкъдим әйтсәләр, китәр идеңме? Шәһәргә барып, кем рәхәт күргән? Анда икенче сфера, икенче төрле эшләр. Ну, минем уйламыйча, мин анда тора алмамын. Анда үземә туры килгән эшемне таба алмамын дип уйлыйм. Сезнең басуларыгыз бар, шулай бит? Бу сезнең исемегездә шулай, сезнең гаилә исемендә. Безнең бар собственный җирләр. Үзебезнең инде сатып алынган һәм дә официаль, документаль һәм дә бар пай җирләре. Пай җирләре инде ул авылдагы пайчыкларның биргән, безгә биргән аренда җирләре. Исәнмесез, сезгә бу сыерларның даже минем белән сөйләшәсе килми. Әйдә башка сыерлар белән сөйләшәбез. Менә иш монда. Исәнмесез, сезгә бу фермада ашыймы? Ничек сезгә шартлар? Лианочка бит ул. Элнара менә монда, Шамилә монда нинди генә исемнәр юк, каян алып бетергәннәр бу исемнәрне. Бу сыерлар менә шунда яшиләр, ашыйлар, бүтән эшләрен эшлиләр, аннан соң аларны менә мин сыер сауган җиргә алып кирип савалар. Менә дуслар, биредә 1 тонна 300-гә якын сөт алына, бу көненә дип әйтергә кирәк. Һәм биредә автоматлаштырылган сөт сау аппаратлары белән барысы да конвейердагы кебек эшли. Хәзер мин сезгә үземдә сыер савып күрсәтәм.
Надир, менә яшьтәшләрең арасында, классташларың арасында бармы авылда төпләнеп калучы дусларың? Бар. Ләкин алар эшнең сферасын икенче төрлене уйлап, икенче сферада эшлиләр. Именно авыл хуҗалыгында, нахшыл тракторда, нахшыл комбайнда дигәндәй утырып эшләүчеләр мин белмим. Җир эше белән димәк бәйле бер син генә дип әйтсәк тә була, шулаймы? Шулайдыр. Чөнки әти-әниләре, әби-бабайлары гомер буе колхозда эшләп чыкканнар, колхозда эшләүнең рәхәтен күрмәгәннәр дә инде. Шуңа күрә балаларын алар икенче төрле хезмәткә, икенче төрле эшкә кертү сәбәпле дип уйлыйм. Менә Надир, белүемчә син инде чит илдә дә булып кайттың, шулай бит гаиләң белән. Чит илгә барып кайтканнан соң чит илдә яшәү теләге уянмадымы һәм гомумән алга таба планнарыңны карасак, авылдан китеп, гомумән чит ил якларында яшәү дигән әйбер булырга мөмкинме? Biz барып кайттык чит илгә. Ләкин мин анда ял итәргә бардым. Мин дә авыл хуҗалыгына бармадым, авыл хуҗалыгын күрмәдем. Biz барган якта анда сөт савып булмас. Менә яшьләр авылга кайтып торсын өчен ниндидер шартлар үтәләргә тиешме һәм ул шартлар үтәләргә тиеш булса ниндидән алар? Менә акча түләсеннәрме, йорт бирсеннәрме, күбрәк ниндидер күңел ачу чаралар эшләсеннәрме яшьләр өчен? Нәрсә эшләргә тиеш дәүләт яшьләр кайтып рәхәтләнеп авылда яшәсен өчен? Андый программалар бар, ләкин аны алу юлы бик җайлы түгел. Нәкъшул подъемныйлар бирәләр, нәкъшул илләр төзетәләр. Аны 5 ел эшләп чыгарга кирәк, 5 елдан артык. Авыл кая кердең, договор белән официально бөтен налоговыйларын түләтеп эшләргә кирәк. Димәк, дәүләт эшләгән программалар бар, ләкин ул программалар белән куллану ул җиңел әйбердән. Сәгать әле 6-ны, мин уже ордым. Кашан китәбез без шәһәргә? Әлбәттә, Надир, син техниканы да бик яхшы беләсең. Менә яшьтәшләрең, дусларың синнән шалтыратып сорый икән, бу җир ватылды, нишлә тим икән, теге җир ватылды, нишлә тим икән дип. Менә бу сәләтең каян килгән синең? Менә мин 3 ел аграрный колледжда укып чыктым. Мәктәптән соң анда техниканы öğrettiler indi менә именно төпләп һәм дә практикада шул әлеге хезмәттә бөтен техниканы сүтеп җыясың, майлыйсың анда. Шуннан белү һәм дә әтинең калында язылгандыр инде ул. Безнең әтидә гомер буе техникада эшләдек, КамАЗда, грузоперевозкада, колхозда эшләттердә. Шуннан килгәндер инде. Син кечкенә чакта ук КамАЗда йөргәнсең, ялгышмасам. Име хәтта сиңа әтиң яңа КамАЗда алып биргән әле конвейердан. Бу ничек килеп чыкты бу? Безнең ул машина әле дә йөри. Әти алып эшли башлаган КамАЗ диябез инде. Әле дә йөри. Жүргәндә, "Эй улым, бер яңа КамАЗ алып бирим" дигән сүзе булган иде. Шуннан чыгып, эшне башлагач, үзебезгә эшли башлагач, шундай сүзен чыга башлады. Бер яңа КамАЗ прицепны 2013-тә алды, алып кайттык. Надирны әйдә шәһәрдә яшик, әйдә шәһәргә күчик дип берәр тапкыр үгетләгәнең булдымы? Менә шаярып кына булса да. Юк, бер дә дип әйткәнем булмады. Менә шәһәргә яш йөрисезме? Яшьтеп шул Надирның ял вакытларында, сезон вакытлары биткәндә, чәчүләр бетте, менә чәчү биткәч, бала белән бергә ял итеп кайттык. Аны теге интернетка кирип, комплексларга, торговый центрларда йөреп кайттык. Димәк, сез ял итәргә шәһәргә барасыз һәм моннан чыгып әйтергә була, яшьләр өчен авылларда күңел ачу урыннары юк дип. Шулаймы? Бу бер теге яшьләрнең авылга кайтмауларының бер сәбәбе булып тора дип әйтсәк дөрес буламы? Бәлки шулайдыр да. Бу проблеманы беренче шишеп буламы, менә Сәрия, синең уең ничек, синең фикерең ничек? Әйтик, мәсәлән, хәзер Көтек авылына куябыз бик шәп клуб, әмма күңел ачу үзәге, куябыз анда концертлар, кич дискотекалар оештырабыз. Яшьләр кайтырмы авылга, менә шуңа ияреп. Әллә инде яшьләргә яшьләр өчен бу үткән заман һәм бу кирәк түгелме синеңчә? Бик әз
Кайтарлар, скорее всего, yo'qdir deb o'ylayman. Shaharda turgan kishilar avval qaytmas indilar, men o'ylamamcha. Shaharga qaytgandan so'ng kiri qaytу yoshlarga avvalroq sening fikringchami? Анда барыр икенче төрлерәк шәһәрдә, авылда икенче төрлерәк. Менә бүтән яшьләрне дә кызыксындыра торган сорау, инде кызганычка каршы без бу сорауга бу дөньяда килеп төртеләбез. Авылда яшәп, акча эшләп буламы? Була. Зур акчалар турында сүз бар әлбәттә. Яшәү өчен генә түгел, менә зур акчалар турында. Була, әмма дә баш кирәк, эшләү кирәк, ягаламыйча эшләргә кирәк, тырышырга кирәк. Берәүгә дә күктән эшләмәк кеше килеп төшми. Күктән килеп төшми. Һәр кешене алып, җир алып, монда техника алып, менә шул авылда да трактор белән анда акчалар эшләп була. Эшкә чакыру эш бар дип шалтыратучылар бик күп, ләкин без үзебез гәдә техника кирәк, өлгермибез, нитмибез, күрше колхозлар чакыра менә эшкә. Өлгергәнне без эшлибез, булышабыз. Аны бит яхшы. Төрле кеше дә үзенә шуны техника алып, шунда үзе барып эшли ала. Бар баш кирәк тә инде. Яхаламаса кирәк. Хәзер инде мин Дамир абый белән Нурзилә апа белән бераз гына әңгәмә корып алам. Бу безнең Надирның әти әнисе, таныш булыгыз. Нурзилә апа, менә сезгә шундый сорау бар. Сез бит инде тәрбияче булып эшләгәнсез, шулай бит сезгә бик җиңел генә сорау. Яшьләрнең авылда калуына тәрбия нинди дә булса йогынты ясыймы? Әлбәттә инде кечкенәдән тәрбияләргә кирәк балаларны. Шул шәһәр инде балаларны үзенә тартса күңелле, кызык, анда машиналар чабыша дип, бит инде авылда бит эшләргә кирәк, хезмәт тәрбиясе белән балаларны үстерергә кирәк. Кечкенәдән мәктәпкәчә яшьтән балаларны тәрбияләй башларга кирәк. Хезмәткә тартырга, эшкә, авылны яратырга, табигатьне яратырга, хөрмәт, әти-әниләренә, дуслык тәрбияләргә кирәк. Менә шул хезмәт белән тәрбияләргә кирәк балаларны. Менә бүгенге көндә шундый тәрбия бирерлек тәрбиячеләр бармы икән? Татарстанда ничек уйлыйсыз сезнең? Бар тәрбиячеләр, бакчалар әйбәт эшли бар. Дамир абый, сезгә дә инде бераз теге политикага бәйләгәрәк сорау бирәсем килә. Татарстанга, безнең дәүләтебезгә гомумән авылларның яшәве кирәкме? Менә шушындый хуҗалыклар, басулар, сөт саву фермалары, менә булар барысы да кирәкме? Мохтаҗлыгы бармы дәүләтнең? Әгәр дә авыллар бетсә, нәрсә булачак? Мин сөйләтергә бу темага. Шәһәр инде ул авылдан башка яши алмый дип беләм. Аның өчен төп продукция шусы авыл җирлегендә җитештерелә. Бу продукция инде үз иченә ала чын мәгънәсендәге чиста продукция, экологик чиста продукция турында сүз бара. Инде бүгенге көндә дөресендә ул төрле сәбәпләр аркасында бу әйбер бүтәнчәрәк бара инде, конечно. Мин әйтәлим, без моңа бик каршы да, менә дөрес булмаган продукция җитештерәләр хәзер инде. Безнең инде менә чын экологик чиста продукциялар читтә калып бара. Шуңа күрә инде шул сәбәпле аның бәясе дә юк. Безнең теге каю чагында әйтеп уйлап куябыз инде, без инде үзебезне бушка эшләгән шикелле хис итәбез. Дуслар, бүген без сезнең белән Арча районы Көтек авылында булдык. Яшьләр авылга кайтып яшәсен өчен дәүләт тә, гаилә дә үз көчен куярга тиеш. Дәүләт яшьләрсез, авылсыз яши алмый. Шуны онытмагыз.